Татарстанның халық язучысы Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41 ел балалары» дип исемләнгән беренче повесте 1968 елны дөнья күрде. Укучылар һәм әдәби тәнкыйть тарафыннан татар прозасында яңалык итеп кабул ителгән әсәр буенча кино да төшерелә. Тулырак мәгълүмат Арчадан хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова репортажында. Biz бүгінгі Бершәк авылында инде артқы фонга қарасагыз, мында инде съемкалар бара. Мөхәммәд Мәхдиевнең «Без 41 ел балалары» әсәре буенча инде кино төшереләчәк һәм сез инде тиздән карый алачаксыз. Камера мотор. Әлеге сүзләрне кино төшергән вакытта бик еш ишетеп була. Режиссер, актерлар, операторлар съемка процессына әзерләнә. Беренче сәхнәдә балаларның училищедан игә кайтканнарын, география укытучысының өенә утын ташыганнарын төшерелде. Съемка барысы 28 көнгә сузылачак. Март аенда 2 һәм калганы җәй көне төшерелә. Сценарийның авторы Әлфирә Мәгъдиева, режиссеры Әмир Галиаскаров, продюсеры Миләүшә Айтуганова. Сугыш вакытында училищеда яки ниндидер институтта укыган балаларны әле бернинди кинода күрсәткәне юк. Традиция буенча оештыручылар беренче кадр төшергәч тәлинкә ватты. Съемкада барысы 20 кеше катнаша. 4 актер 16 яшьлек студентлар Мөхәммәд Мәгъдиев ролен Кәриев театры актеры Булат Гытауллин башкара, Әркәшә ролен Рәис Әхмәт Закиров уйный. Роль миңа бик килешә, чөнки мин гел аш, ул елларда да аш Әркәшә булган, гел ашарга, анда ул елларда бит инде ашарга бик сирәк булган. Шунлык белән мин бу рольгә бик туры киләм. Менә сөенечле хәбәр. Миңа ипи бирделәр. Шушындай классигыбызның Мөхәммәд абыйның әсәрендә үземдә катнашам. Ул укыган училищеда мин училищеның директор ролен уйныйм. Менә бу 41 ел балалары әсәре буенча төшерелгән бу фильм безнең 41 ел балалары, безнең әти-әниләре, безнең балачагы. Шуңа күрә кичкенә генә роль булса да, бик зур җаваплылык таләп итә торган роль. Кастинг 2 турда узган. Икенче турга үткәннәр «Без 41 ел балалары» повестінің үзеген яттан сөйләп күрсәткән. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.